Барысы алты суты булган бу җирнең һәр карышы яшеллеккә төрөнгән. Кул сузыма җирдәгенә дә әллә ничә төрле үсемлек санадым. Ниләр генә үсми бу җирдә. Исемен, сортын әйтеп, һәммәсенең үзенчәлеген бәйнә-бәйнә аңлатырга, сәгатьләр буе сөйләргә әзерләйлә ханым. Отырта башлаган төрле агачлар, менә бу бәләкәй генә куак, ул миндаль степной, аның чикләүкләре дә җитешә. Кырыенда инде можжевельник казацкий дип атала, ул менә шундый тәбәнәк кенә була, зәңгәр сутскый илен аның кырлары. Ләйлә ханым 1987 елда Йошкар-Ола политехник институтының урман хуҗалыгы факультетын тәмамлый. Югары белемле урман белгече, инженер ул. 5 ел Мөслим урман хуҗалыгында лесничий ярдәмчесе булып эшләгән. Бакча физик хезмәтне күп сорый, үзе генә өлгерә алмый, балалары ире ярдәм итә икән. Без барганда җиләк күчерү белән мәшгуль иде. Бакчачыларга үзенең киңәшләрен дә бирде. Иң көскене күп сибә торган әйбер күл. Ул күл бөтен ниләрдә ашамлыкны заминать итә дим мин аны. Шуңа күрә бездә күл һәм гуманты калийны сибәм мин. Ул сыйыкча менә шулай бак аркылы гына сиптереп алабыз без аны җиләкләргә. Артык үстермей ул, нитрат шикелле формаларны берсе анда җыелмый. Иң әйбәте менә чистартып вакытында үсентеләрне кышка әзерләп куярга. Влагозарядковый полив дигән әйбер бар. Инде ул чагында менә мәсәлән шланга белән, насос белән агызасын икән. Минем иптәшем 3 алмагачка бер көн агыза суны. Үсемлекләрне тукландыру өчен махсус микробиологик препаратлардан, гуматлардан файдаланалар Афанасьевлар. Химик ысул белән ясалган агулар бөтенләй кулланмыйлар. Корткычларга каршы бары тик биологик юллар белән генә көрәшәләр. Җиргә төрткән таягы да чәчәк ата ди рус халкы уңган булган кешеләр хакында. Афанасьевлар гаиләсе шундыйлардан. Мондый кешеләр күп булганда тирә-ягыбызда гөл бакчага әйләнә ала. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.